Кадерле кунаклар! Бүген бездә зур бәйрәм. Biz Татар теле һәм әдәбияты укытучыларын, Татар этно-мәдәни компанияле мәгариф учрежденияләре хезмәткәрләрен 7-нче Бөтен Россия съездының Россия җирлегендә күчмә утырышында киң күңел белән каршы алабыз. Күкмарабыз горурлык, даны йөрәкләргә йөри, шактый зур шәһәрләр белән бер баскычта торырлык. Күкмарабыз шәһәр булуы сөендерә күпләрне. Без хәзер шәһәр кызлары. Без Шәһәр егетләре. туры сүзле, эшчән халкым, сер бирмәс беркемгә дә. Якын, тирә-яклар өчен әйләнер. Кирпич баса, кирпич сугар, мең төрле савыт саба. Нинди эшкә алынса да, барышы гөрләп бара. Бүген бездә олы бәйрәм. Җыелыштык һәммәбез. Кунакларыбыз алдында башыбызны иябез. Әйе, Күкмара гөрли, Күкмара яшәрә, яңара. Яшьләр туган якларыннан тартыла. Республикабыз һәм районыбыз җитәкчелеге ярдәме, халкыбыз тырышлыгы белән хыялларыбыз чыңа аша бара.
Parmakları bilen kuya garımın tellerin sanıy Birisini ola birisini kuya bir yigit garımın soyuluy Garımın soyri sardı başkay garımın soyrıyı da soyrıy Köynikige yalgı yalgı bir yigit garımın soyuluy Garımın soyri sardı başkay garımın soyrıyı da soyrıy Köynikige yalgı yalgı bir yigit garımın soyrıy